Мәңгілік ут мәйданында 1 минуттанлық Шаукат Мәннапов һәм Евгений Пальшков белән хушлашырга йөзләгән кеше килгән. Һәрберсенең кулында кызыл канәферләр. Бүген нинди сүзләрне әйтергә теләсәк тә, ул сүзләрне без табып бетереп алмаспыз. Аллаһ Тәала үз рәхмәтеннән калдырмасын, күңелләренә тынычлык салсын, сабырлык бирсен. Әлбәттә, аларга бик авыр. Шаукат Мәннапов тумышы белән Үзбәкстаннан Түбән Камада балачагы һәм үсмер еллары үтә. 2012 елда Татарстан кадетлар корпусын тәмамлый. Шул ук елны армиягә алына. Таман мотоукчылар дивизиясендә бүлек командиры булган. Аның хезмәттәше Руслан Алиев сүзләренчә, Шаукат үзен махсус хәрби операция барышында да батырларча тота. Атыш вакытында иптәшләрен гәүдәсе белән каплап, үзе һәлак була. Соңыннан батырлык ордены белән бүләклиләр. Аның 2 баласы калды. Он проявил себя как добросовестный, отважный военнослужащий. Үзен намуслы батыр хезмәткәр итеп күрсәтте. Ул безнең бүлекчәнең иң яхшы хәрбиләренең берсе иде. Хатырга малай түгел инде. Таза малай иде. Коркаклар бармый бит анда. Ул кадетскийне бетереп шын солдат инде. Бик жәлли мин аны. Бик горурланам аның белән. Евгений Пальшков Түбән Кама районында туа. Казан энергетика техникумында белем ала. Озак еллар Техуглерод һәм Техноформ заводларында аппаратчы булып эшли. Август айында Тимер батальоны составында үз теләге белән махсус хәрби операциягә китә. Хезмәттәшләре һәм дуслары аны намуслы, ярдәмчел һәм гадел дип искә алалар. Товарищ, отличный. Бик яхшы тырыш кеше идем. Аны шундый итеп истә калдырырбыз. Безнең илнең данлыклы улы иде ул. Что он не опозорил свою честь и нашу Россию. Всегда отзывчивый, в любой беде, в любой помощи, всегда всем помогал. Ярдәмчел авыр чакта һәр чак булыша, бик кешелекле иде, үзен гел намуслы итеп күрсәтте. Вообще, все, что могут, только хорошее. Соңгы юлга озатырга килүчеләрдән геройларга чәчәкләр, җиңү һәйкәле яныннан хушлашу мәрәсиме зиратта дәвам итте. Шаукат Мәннапов белән Евгений Пальшковны шәһәр зиратында Батырлар аллеясында җирләделәр. Түбән Камадан Гөлнара Минниханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.